Башкортстан Республикасынан өлешче мобилизациягә элегүчеләр өчен Казан дәүләт циркында концерт уздырылды. Анда хәбәрчебез Дина Нәҗметдинова булып кайтты. Менә алар безнең ватаныбызның сакчылары. Күтәренке кәефтә илебезне якларга әзер. Ир-егетләргә рухи көчестәр өчен Башкортстан Республикасы Нефтекама шәһәреннән килгән артистлар моңлы җырлары, дәртле биюләре белән тамашачыларны куандырды. Башкортстандан бик матур концерт алып килдек инде. Ул концертта катнашалар Нефтекама дәүләт филармонияһы артистлары һәм Өфе калаһынан Дәрвиш хан төркеме килде. Өлешчә мобилизациягә элегүче солдатларны сәламләргә җирлек җитәкчеләре дә килгән иде. Алар уңышлар теләде һәм зур өметләр баглаганнары турында әйтте. Кыюлык, безнең герой Шаймуратов Хамат еңеп кайтырга. Алып баручылардан үз чыгышларын рәхмәт сүзләреннән башлады. Концерт тирән эчтәлекле һәм мәгънәле җыр биюләр белән уралып барды. Аеруча ватанпәрвәрлек җырларга игътибар бирелде. Ил иргә, ир илгә таяна диләр. Шул сәбәпле ватаныбызның сагында беренчеләрдән булып ир-егетләр тора. Минем сәлам әйтәсем килә үземнең Авыргазы районының кешеләренә. Янигә, әтигә, апаларыма, абыйларыма, белгән кешемә, дусларыма. Без вариантов җиңәбез. Сәлам әйтәм үземнең, как говорится, хатыныма, балаларыма, нәнәемә, бүтән минем белгән кешеләремә. Өлешчә мобилизациягә элегүче барлык ир-егетләр горурлык хисе уята. Илебез ышанычлы кулларда дигәнне аңлата. Дина Нәҗметдинова, Иван Кудиков, Татарстан яңалыклары.